Хәерле көн. Без Алтын тавышка алтын акчалар конкурсы нәтиҗәләренә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Сорауларыгызны шулай ук онлайн WhatsApp-тан бирә аласыз. Безнең матбугат конференциясендә катнашучылар Рузилә Сафина, конкурсны оештыручы, Акчарлак нәшрият йорты директоры, Габделфат Сафин, Татарстан Республикасының халык артисты, Рөстәм Закиров, Татарстан Республикасының халык артисты һәм Халида Николаева, Алтын тавышка алтын акчарлар конкурсы лауреаты. Беренче сорау Рузилә ханым сезгә, сез аңлатып китсәгез иде бу конкурсның максатын һәм ул ни сәбәпле оештырылды? Хәерле көннәр барыгызга да. Безнең бит инде гомумән тормышыбыз, яшәешебез һәр вакытта тик тормаудан, эзләнүдән башлана. Без дигән бер көннәр редакциядә, менә Акчарлак редакциясендә утырабыз, сөйләшеп, нәрсә эшләп була икән тагын, халыкны нишләтергә икән тагын. Менә ничек яңадан менә алар белән газет аша гына түгел, тагын ниндидер чаралар оештырып була икән дип. Шу вакытта менә шушы ой безнең башка Аллаһ Тәгалә тарафыннан җибәрелде. Һәм без моны башлап җибәрдек. Бу 15нче ел иде, 2015нче ел. Бу вакытта без аны газет укучылар арасында гына үткәрдек һәм шуңа күрә дә инде ул безнең 78 катнашучы заявка бирсәләр ул вакытта. Һәм аның 17се безнең гала концертта катнаштылар. Бу ел инде без моны менә 18нче елда зурлап үткәргә уйладык. Шулай монда зурлап үткәргәч инде радио, телевидениеларда дагы рекламалар китте инде, соцсетләр хәзер ярдәмгә килә бит инде. Акчарлак кысаларында гына түгел инде бу безнең международный уровеньга да чыкты дип әйтсәм дә ялган булмас, чөнки Киевтан кадәр безгә шундый заявкалар булгач, инде мин Мәскәү, Ульян, Самара, Башкирияларны санап китәсем килә шулай ук. Һәм гомумән Татарстан. Безнең бу елда килде безнең 342 заявка. Шуларның үтте 58-е безнең зональный турларга. Зональный турлар безнең үтте Татарстан буйлап ул Казан шәһәрендә Туган авылым күңел ачу комплексында. Арчада безнең үтте ул район мәдәният йортында һәм Чаллы зонасында үтте Каймак ресторанында. Менә шулай да максатларын да әйтеп китсәгез инде бу. Максатларын әйтеп китсәк, бу берәйбердә максатсыз эшләнми. Барыбер теге алда бит инде максат була. Максат дигәннән Микрофон. Безнең шундый катлам бар халык арасында. Ул элегелектән Совет вакытыннан ук ул катлам бар булган, ләкин аларны барлаучы булмаган. Элекке Совет системасында 6-7-8 дипломлы җырчы җырлаган и үзешчән сәнгать булган. Шул вакытта үзешчән сәнгатьтәге халык менә әле дә ул катлам җырлыйсы килгән табигый тавышлы халык арасындагы катлам. Без аны әйтәбез инде аның яшьләре үзләре чыгарга мөмкинлеге бар. Менә яше узган 40-тан соң андыйлар уже яхшы җырлый, күрен алмый бер каяда. Менә максат шул иде безнең. Ул әлеге заманда да сакланып килде. Хәзер безнең кемнең чыгасы килә, ул үзе чыга шәхес булырлыклары шәхес булып китә. Икенче катлам бар сәхнәдә, ансы әрсезләр катламы инде. Алар тегендә тамада булып эшлиде, аннан соң сәхнәгә күчә. Бу тоже ирек. Тегеләр теге катлам һаман авылда калып бара 40 яшьтән. Менә алар арасында иң үзләре табигатьтә үскәнгә күрәдер дип тә уйлыйм мин аны. Аны шәһәр җиреннән табып табылмый әле ул катламны. Барысы да авыл җирлегеннән. Алар нәрсәләр күргән, нәрсәләр аша үткән булырга тиеш минем уйлавымча. Ул Совет системасының закалкасы. Менә 90 ничә яшьлек әби Чаллыга килеп җырлады. Хош авылымны җырлап чыкты. Минем исем китте. Әле андый кешеләр гәүдәсен җырта алмый монда. Бу җырлый. Хәзер бу Казанга килде.
Сорманнан мені вообще шок болдым хәзер. Удивительно бит. Ол 3 куплетны җырлап чыкты скрипка баян белән бергә. Ничек җырласа да җырлады ул аны. Менә элекеге буынның менә шушы калган катламы нейтронуты талантлар бар. Менә мин кичә тагын бер кат инандым, бөтен татарның моңы әле тиелмәгән моңы менә халык арасында икән. Действительно, мин шуңа ышандым. Менә безнең максат та шушы катламны күрсәтү иде. Без аны күрсәтә алдык. Мин бүген дә иртә белән дә шатланып уяндым һәм кичә бик шатлыклы көн булды. Алар бердән алар үзләре без бәхет китердек. Бәхет китереп, без үзебез бәхетле булдык. Менә шул. Безнең бит әле президентыбызның программасы да бар. Шундай өлкән яшьтәге кешеләргә булышу дигән сүз. Бу безнең бит өлкән яшьтәге кешеләрне булышу. Гомумән безнең монда менә кичә катнашса 32 кеше гала концертта, аның 22-се хатын-кызлар, 10-сы ир-атлар. Менә мин хатын-кыз күзлегеннән караган вакытта шуны әйтәм. Әгәр дә хатын-кыз үзен гаиләдә гомумән тормышта үзен мин үземне реализовать итә алам бүгенге көндә дип яши икән, пенсия алдыннан, пенсияга чыккачтан, димәк ул бәхетле. Хатын-кыз бәхетле булса, ир дә бәхетле була. Гаиләдә балалар да, оныклар да бәхетле була. Димәк инде калганы дагын гомумән якын тирәдәге шул ил күләмендә алып карасаң, ил ичендә дә зур вакыйга дип әйтәсем. Аннары максат дигәннән икенче тагын бер максат бар. Аларның күңелен күрү генә дә түгел монда. Әзрәк моңны искә төшереп, безнең бит инде менә татар моңы дигән конкурс бар. Ал бер автоматик рәвештә үтә торган әйбергә әйләнеп китә. Башта ул әйбәт башланып китә дә һәрбер нәрсә. Ondan soң бүтән кеше лауреат булып шулай автоматизмга әйләнә. Менә монда халык бит менә шушы чорда моңга сусаганы билгеле. Ниндидер татар эстрадасына шушындый концертлар бирә башласак, без халык әлбәттә тәрбияләү дигән сүз ул бик дөрес түгел. Менә халык ул моңга сусап тора ул. Менә ул кичәге тамашачыдан да күренде. Ул беренче премия алган Робис Зариповка алкышларны күрсәгез. Ул андый җырчы Рөстәм, дөрес әйттең син кичә. Татарстанда юк диде Рөстәм менә. Дөрестән дә мин бүген аны уйлап яттым. Юк икән ул. Аны бу яшькә Робис абыйның 79 яшендәге профессионал җырчыларыбыз да алайтып уже сакланмаган тавыш. Бу удивительный нәрсә. Бу кешене мин аны хәзер үземнән калдырмыйча җыртырыйм, менә ул риза булса. Мин инде Илһам абыйны 2 ел җырттым, 75 яшьләрендә. Бик рәхмәтле булып минем белән җыргангә рәхмәт. Ну, до такой степени шундый талант бар икән, Чаллыда. Мин моны белгән булсам, күптән эзләп табып, нәрсәдер без дуслашып күптән, хотя бы Чаллыдагы концертларда мин аны төшереп калдырмасыйм, үземнең Чаллы концертларында елда җырлатырлык аны. Кичә сөйләшкәндә ашы түгеллеген әйтте ул. Чирата сорауны сезгә бирсәк иде, бирик, менә бу җырчылар арасында нигә бу җырчы булмыйча калды икән дигән кешеләр булдымы? Күпме алар? Менә сез аның талантын күрәсез дә, нигә бу кеше менә бүтән профессияны сайлаган, нигә сәхнәгә китмәгән икән дип уйлыйм. Менә без сезнең соравыгызга җавап бирәсе килә. Мин үзем дә Габделфәттә инде әйтик. Безнең ул бала чакта менә җырчы булып китү ул безнең буй җитмәслек әйбер шикелле. Менә шу безнең инде 89 еллар, 90 еллар башында 80 еллар ахырында ничектер менә шу демократия җилләре башланып китте дә, шушы конкурслар башланып китте, дөнья ачылып китте. Менә шул Габделфәт әйткәнчә, элек безнең инде филармониядәге җырчылар, алар профессионал җырчылар дип саналалар, алар инде үз эшчән сәнгатьтә катнашучылар. Бүгенге көндә менә
шушы конкурс турында әйтсәк, алтын тавышка алтын акчарлык исемле конкурста мин рәхмәт әйтәсе килә шундый зур күләмле чараны оештырган чарага мине жюригә чакырганнар өчен зурлап әйтәсе килә рәхмәтне. Андан соң шушы катнашучыларның инде Габделфат Сафин аларны җәйдән бирле 342 кешене тыңлаган һәм мин инандым, менә күп бик күп илекләр аша иләнгән 62 кеше калган име? 58 кеше калган иде. Менә шушы 58 кешенең 32-се үтте, аларның менә үткәрми калганда бер 12 кешесе алар да яхшы җырлыйлар иде. Менә кичәге концертта беренчедән безнең Казан сәхнәсе, аннан соң кичәге әйтик шул Корея исемдәге театрның бинасы шушы җырчыларга авыл җирлегеннән аның форматы да бик зур булмавы да, тамашачылар белән араларын якын итү бик җылы тәэсир калды да. Аннан соң инде безнең Габделфатның үзенең шәхси звукорежиссеры Айдарның шул хәтле профессиональ итеп бөтен баян белән җырлаганда баян тавышларын, җырчыларның тавышын профессиональ дәрәҗәдә җиткерү ул ачык чагылып торды һәм җырчылар үзләренең мөмкинлекләрен 100%ка күрсәтәлделәр. Инде менә җырчы булып алар бүгенге көндә үзләренең районнарында җырлап халыкка хезмәт күрсәтәләр. Инде ул менә шушы район җирлегеннән алып Казан сәхнәсендә җырлату аларның әле күпләренең Казанга килеп җырлыйсылары да килгән. Алар инде бүгенге көндә менә шу җырның бүгенге көндә менә шул әйтик радио, телевидениеләрдә кызганычка каршы безнең татар җырлары менә элеккеге милли моңларны пропагандалау сирәгәю минем өчен бик авыр күренеш. Бүгенге көндә менә кичә Казан тамашасы чын безнең 80нче инде Илһам абыйларның Габдулла Рахимкуловлар дәвам иткән традициялар алар яңадан сәхнәгә кайтардылар. Бөтен кеше ләззәтләнеп, җал итеп, шатланып кайтып китте менә. Аларның профессиональ җырчы булу булмавында инде аларның үз эшләре, кайберләр аның әти-әниләре янында калырга мәҗбүр, кайберләр инде башка җирдә эшләп китеп. Менә шул Рубий Сабида инде ул күп еллар җырладым инде. Аннары предназначение була кешенең туганда ук билгеле. Ул җырчы буласы, аның ана карынына жан нишатына күчә, шунда билгеле була ул. Шуңа күрә аларга җырчы осталыгы бирелгән, җырчы хезмәте предназначение булып килмәгән. Шуңа күрә бөтен кеше дә җырчы була алмый бит. Шуңа күрә әгәр дә алай була торган булса, бөтен артистның да балалары бөтенесе җырчы булар иде. Шулай бит, аны ата-ана өйрәтер, нитер юк, аның балаларының предназначение, алар икенче кеше уже. Аларның миссиясе икенче бу җирдә. Ну, бик сирәк туры килә. Җырчыдан баласы җырчы. Аны Пугачева да маташып карады, нәтиҗәдә битерде генә баланы, биюче ясады, җырчы ясыйм дип. Аннан соң шул ук Газманов та баласын нитмәкче, аннан соң ташлады. Бала белеп алды, үзенең бу минем җул түгел икәнен. Менә ул алай түгел бит. Һәркемнең миссиясе туганда бирелә. Менә бу конкурс белән сез кемнәргәдер белән лидер трамплин бирергә мөмкин дип уйлыйсызмы? Менә мәсәлән 40 яшьтән соң да җырчы булып киткән бик сирәк булса да чираклар бар бит. Бездә дә бар алар. Бар алар, мәсәлән 40 тирәсендә җырлый башлаган кешеләр уңышлыгына нитеп алалар. Ләкин ул уже бәребер күпмедер вакыт ышкынган була. Монда кала только шул шушы конкурсны тагы да сжатый форматта калдырып, менә аларны тагын шушы солянка дигән нәрсә бар бит инде безнең ниме. Солянка матур сүз түгел, конечно. Шундый катнаш концертның бер проект итеп калдырып, аларга күбрәк икешәр җыр тәкъдим итеп, яхшыларыннан гына бөтен Россия буйлап җырып чыгарга була. Кая татар, кая бар. Калган инде алар белән аларның хәзер андый теләкләре
Андый хәзер аларның гаиләләре, аларның оныклары бар. Алар аның Синең белән сүзеңне белмим әле, Габделфәт. Әгәр дәген гаиләләре, оныклары булса да, менә бүген апчыгып китәм дип әйтсәң аларны, аларның 80% синең белән чыгып китәләр. Рамиснең соравы аерым бер йолдыз ясап булмыймы дибрәк сорады ул. Шуңа күрә андый аның я тәкъдим белән килә, ансаның җанып торып, уже күренер ул талант, ул андый кеше менә чишмә ничек бәреп чыга, таш астыннан ул үзе шулай чыгарый инде ул. Чыгасы булса. Конкурсның лауреатына сүз берек инде. Халида ханым, таныштырып китсәгез иде үзегез белән, сез кем, кайдан кем булып эшләдегез, нинди профессия алдыгыз? Рәхмәт, хәерле көннәр. Менә шушы алтын тавышка, алтын акчарлар конкурсы. Инде мин бик тирән хисләр, матур тойгылар, онытылмаслык хатирәләр белән кайтып киттем. Иң башта әйтәсе килә, шуның хәтле оешкан төстә үтте бу конкурс. Мин инде 20 ел менә үзешчән сәнгатьтә үзем никадәр дәрәҗәдә оештырырга авыр, җаваплы икәнен беләм бу конкурсның. Шуңа күрә инде менә беренче тур башлануга ук без бит инде видео тасмалар, аудио тасмаларны җибәрдек әйме. Шу арада инде кичекмәстән безгә хәбәр итә башладылар. Телефоннардан, WhatsApp'та группа ачып, WhatsApp'тан хәбәрләшеп торабыз. Шушы катнашучы кешеләргә инде кызлар шундый ягымлы итеп, матур итеп җавап бирәләр, тулы итеп. Анда бит инде бездән дә өлкәннәр бар әйме. Шундый алар диләр, аларның чакыруларына, аларның сөйләшүләреннән килмәс җирләреннән килерсең дип, менә бу минем генә фикерем түгел диме. Шулай дип сөйләшәләр инде. Бик матур итеп шулай итеп хәбәрдар булып аралашып тордык. Аннан инде икенче тур, икенче зона безнең үтте. Мин үзем Орчада, Орча зонасында идем. Анда килеп төштек. Тагын да шул менә мәдәният йортына килеп кердек. Анда шундый бүлем бер пишмакта 3-4 кеше баян белән, монда тальян, монда баян, монда җырчылар. Мин ниндидер бер менә дөньяга килеп кергән күк. Мин булай да эмоциональ кеше. Миңа шуның хәтле рәхәт булып китте име. Шуннан монда бер нинди пауза юк. Башланды уже безнең прогон бара инде. Бер нинди пауза юк, бер нинди тоткарлану юк. Һәр нәрсәнең тәртибе, чираты, кем артыннан кем чыгасы билгеле, этеш юк, төртеш юк. Шундый тыныч, матур обстановкада башланып китте. Аннан инде яңадан менә кичә безнең гала концерт бит инде. Мин шуның хәтле көттем бу көнне. Бик күп конкурсларны күргәнем бар, үземнең дә катнашканым бар, ләкин мин мондый конкурсны күргәнем юк иде. Менә Габделфәт Сафин әйтеп китте бит, безнең совет чорыннан үзешчән сәнгатьтә табигый катлам дип әйттегез име. Бар. Дип, без ни арада менә без аны ышкындырганбыз шушы арада, хәзерге эстрада белән менә карыйбыз бит инде ничектер эстрадада концерт хәзер кызыклы юморга алышынып бара. Кызу җырлана торган җырлар. Менә мин әйтәсем килми, аларда кирәк инде аның, бит безнең бар. Татарга гына хас әйбер бар бездә, моң дигән нәрсә бар. Шушы моң безнең бар татар халык җырларында. Совет композиторлар җырларында бу җырлар онытылып бара бит. Менә шушы конкурста безнең катнашучыларыбыз, конкурсантларыбыз үзләренең матур менә безнең татарга гына хас мелизмнары белән, безнеңчә гади итеп әйтсәк, борылышлар белән шуны тамашачыга җиткерә алдылар. Булай икән бит тамашачыны ничектер менә кызу җырлар белән генә кызык әйберләр генә сөйләп алу түгел, аларның күңелләренә кирип, шушы җырларны җиткереп, залга карыйсың, менә мин җырчы буларак мин сәхнәдән аларны күрдем. Алар безнең һәрбер сулышны йотып, һәрбер җырның сүзен йотып, безнең белән бер дулкында җырлап утыралар, шуның хәтле җылы атмосфера киләме? Мин сөендем, мин сәхнәдән чыккач, анда хәтта мине күрдем, мин җыладым. Менә минем хәзер шундый. Ондагы атмосфераны әйтеп аңлата алмыйм мин. Шуңа күрә менә онытылып барган җырлар, без ишетмәгән җырларны анда улы апалар җырлап күрсәттеләр. Мин мондый конкурсны күргәнем юк иде. Әйтәсем килә, бу конкурсны мин татар моңы
конкурсы алтын тавышқа алтын акчарлак деп әйтер идем. Менә мин шулай дип әйтер идем. Шын мәгънәсендә татарның йөзен күрсәтә торган, татарның моңын күрсәтә торган конкурс булды бу. Сезгә уңышлар, оештырган кешеләргә бик зур рәхмәт. Алга таба да киң колачлы булып, яңа үрләр яуласын иде. Бу бүтән конкурслардан да үстен булып, катнашучылар күбрәк булсын иде. Әйтәсем килә, 40 яшьтән башлап бит инде безнең бу конкурс. Булсын иде 30-дан. Әле безнең 30-дан соңга эстрадага халыкка чыга алмаган җырчыларыбыз бик күп. Үзегез белән таныштырып китсәгез, Халида Николаева. Сез кем булып эшлисез? Нинди белем алдыгыз үзегез? Мин менә әле 2 ел әле ял итәм инде. Вакытлы гына ял итәм. Музыкаль белемегез юк сезнең, әйме? Мин юк, культура институтын бетердем мин. Бетердегез. Социально-культурный деятельность факультеты. Аңлашылды. Benim хәзер музыкаль белем дигәч, теге җырларга уку дигән ике сүз тезмә бар име? Җырчыга уку. Менә миңа ничектер минем күңелемә хас нәрсә түгел бу, ничектер. Менә җырчыга, менә Тукайны хәзер уятыйк та без име? Тукай. Давайтыр, монда шагыйрьләр академиясе ачылды. Укырга кирсең, син әле 300 генә шигырь язып киттең. Гений буласың, укырга кирсең. Андый шагыйрьләр институты юк бит. Кем шагыйрьгә укый? Бер җирдә юк. Художникка укытмыйлар. Нимә сәнгатькә килсәк, Бакый Урманчыга укытмыйлар бер җирдә дә, Бакый Урманчы булды. Операга кирәк, укырга кирәк. Музыкантларга кирәк, инструментта кирәк. Ну, җырчыга уку минем өчен ниндидер бу, белмим мин. Ул җырларга өйрәтергә була. Кешене җырчыга өйрәтеп булмый. Шул җырчы булып туарга тиеш минемчә. Музыкальный белем буларга тиеш инде бөтен синоним грамоталар алар теге берәүгә дә кымача алмый. Инде безнең кызганычка каршы теге музыка өлкәсендә укыган кешеләр моның тавышын мызганнар икән, моның тавышын мызганнар икән дигән 50-гә 50 килебрәк чыга. Инде кешенең җанында булса инде ул җырчы менә Габделфәт әйткәне, җырны һәрбер кешенең башкару мөмкинлеге була. Кемдер опер сәнгатендә үзен күрсәтәлә. Инде безнең менә бүгенге кичәге конкурста катнашкан безнең конкурсантларыбыз алар шушы татар җырын, татар моңын ничек башкарылырга кирәк икәнен әйтик. Күбесе бик югары дәрәҗәдә күрсәттеләр. Менә без шуны күрдек, шуңа ирештек. Мин кичәдә әйттем аны. Минем бер 20ләбенә нишләп мин дә бу җырларны шушы конкурсантлар шикелле матур итеп башкара белмим икән дип уйланып утырдым, даже кызыгып. Вот гран-при алган кеше шулай кызыгып утыргач, нимә природный тавышка, ул тоже нәрсәнедер аңлата. Теге вот опера дигәндә әле ул планетаның бәрибер 20-30% опера тыңлый ала торгандыр. Минем уйлавымча. Безнең татарга ул хас нәрсә түгел инде аны. Татарча 1% менә аны заставить итеп мәңге булмый. Моңанчы совет системасында да булмаганны зрители операны хәзер яшьләр аңа мобильный заман операга кирип утыра алмаячак дальнейшем. Тыңламыйлар. Ул топ-точно төгәл. Вот. Эстрада җырлары һәм классика гомер-гомердән халык җырлары калачак. Менә мин ни өчен әйтәм, кичә минем малай торды, әти без нәтиҗә ясыйбыз бит. Акапелла ди миңа төртә. Акапелла җырлаучыга бирергә кирәк ди. Менә яшьләр тоже яхшы нәрсәне күрә белә дип әйтәм мин. Минем малай булган өчен генә түгел, алар дуслары белән дә менә моңлану җырын табалар алар минем теге ул мин генә җырлаган җыр түгел бит, ул классика, бөтен кеше җырлый аны. Менә ди, шәп җыр ди. Яшьләр хәзер тоже яхшыны белә, алар менә Халида әйткәндәй 30 яшьтән да үткәрергә була. Дөрес моны. Бәлки чыннан да шулай булыр. Безнең бит 15 елда бит безнең 50 яшьтән 80 яшькә кадәр иде. Без бу конкурсны атадык 40-тан 100-гә кадәр дип. Ә киләсе елга 30-дан шулай искә таба күтәргә, әйдә 100-гә кадәр. Микрофон.
Микрофон. Отар. Татаринформ Данис нинди жырларга үстүнлүк бердилер менә күбрәк кеме кемнең жырларын күбрәк жырладылар койс репертуарын кемнең Ну, üstünlük klassika әйткәнемчә сразу алар берсе дә җиңел җыр белән килмәгән, бер икесеннән башка. Берсе генә кабатлады, икесе генә теге безнең популяр җырчыларыбызның 90% классика җырлады һәм халык җыры җырлады. Имә нәрсә сложный? Имә безнең өчен менә сложный әйберләр. Татарстан минем республикам, имә бөтен классиканы җырладылар. Кеше репертуарын җырлаучы бер-ике генә җырчы булды. Хотя безнең условия конкурсында юк иде. Син халык җырына җырларга тиеш дигән. Җаныңа нәрсә яхшы башкарасың? Шуны җырларга мөмкин иде. Бу монда шын җырчылар җыйналганга күрә шын җыр җырладылар алар. Сезнең репертуарны җырладылармы соң? Җырладылар. Бер шияләр бар иде. Тагы Ансы хитрый ход белән кирип китмәкче, булмады. Юк, алай түгел. Матур җырлый. Бу иң яшь кызыбыз безнең 42 яшь. Шулай бит Альбина? Композиторларның җырларына килгәндә, шулай классикаларны җырлыйлармы? Әллә башлыча халык җырлары булды? Татар халык җырлары. Халык җырлары мин санап утырдым, Илгизнең үзенең Закиров үзе баянда да уйнады. Илгиз Закиров җырлары шалынды күзгә, аннан соң Фәрит Хатипов җырлары булды. Тагын аларның авторлары, хәзер бит авторлар белеп тә бетереп булмый. Җырның яхшымы, начармы икәнен генә беләбез без хәзер. Шулай бит. Яхшы җыр, яхшы инде ул. Аның авторы хәзер ынтылып та бара. Менә бер WhatsApp-тан килгән сорау иде, бу бәяләүгә кагылышлы бәяләү системасын аңлатып китсәгез иде. Мондый бәйгедә бит инде һәр вакытта да теге барыбер кемдәдер үккә калу бар, шуңа күрә аңлатып китсәгез иде. Ничек бәяләнде бу? Менә монда безнең бәяләү буенча Рөстәм белән безнең бик җиңел икән аның белән эшләргә. Ул якташ булганга мин аны үзем сайлап алдым, әмма кайбер кеше белән авыр була. Тәңгәл килә торган кешене мин үзем дә шамалабрак сайлаганмындыр инде. Чөнки без арча халкы ул туры халык. Шуңа күрә алар турысын әйтә. Ул безнең Наил Касыймовлар шундый, бөтенебез шундый бит без. Бөтенебез шундый. Шуңа күрә монда biz просто карап утырдык. Просто карап утырдык, карап утырганда нинди продукт яхшы, нинди продукт уртача, тәмен белеп утырабыз. Менә карап утырабыз, билгеләгән безнең даже билгеләр, шәп уртача, монсы уртачадан түбәнрәк булды әле. Бу яхшы җырлаган второй турда. Бүген каушады нишәптер. Шәп, монсы шәп. Шәпне шәп дибез. Шулай бәяләнде. Конкурста менә мин шулай Габделфәтнең сүзенә кушылып әйтәм, авыр булды. Чөнки күбесе бик көчле җырчылар. Инде бу һәрбер конкурста әзрәк үпкәләп калучылар була. Аның үтә торган нәрсәмендә иң главный әйбер менә шу конкурсның мотор үтүе, җырчылар менә шуны әйтик, кичәге катнашкан 32 җырчы алар инде кайберләре дипломат булмаса, кайберләре билгеләнмәсә дә, алар шушында бер йотрык булып, берләшеп, шатланышып кайтып киттеләр. Әйтик, менә киләсе елга тагы 1-2 елдан уздырса, алар шатланышып шушы конкурста тагы да катнашырга ният белән шушындай энергия белән кайтып киттеләр. Монда инде тагы әйтәсе килә, менә шу безнең ынтылып барган 90-нчы елларга кадәр килгән, менә безнең чын татарча җырларны мотор итеп башкарып, бик мотор эштәлектәге конкурс концерт узды. Менә киләсе елларда инде үткәргә теге дөньяның бик тиз үзгәрә, кая таба барасын белеп булмый, шушы конкурсларны үткәргә мөмкинлек булса, шушы форматтан чыкмыйча, элекке менә шу композиторларыбыз әсәрләр дип, теге беренче планга куеп, шушылай мотор итеп дәвам итсән идеясы килә. Оннан инде критерийлар буенча сайланды дип сорады. Беренче әлбәттә моң беренче кала. Аннан соң тавышның көче инде. Моңлы җырчы була ул
уртача тавышлы да, көчле тавышлы да. Шулай бит инде аның көчлесе яхшырак була инде. Аннан соң инде өченче критерий менә образга кирип, җырның иченә кирип җырлаучылар аерылып торды. Кайберсе өч куплетны бер төсле генә без эмоций җырлаучылар да шагылды, ансы да бар. Шуңа күрә менә өченче критерий уже образ белән җырлаучы. Вот нәрсә әйткәнен аңлап җырлаучы. Вот иченә кирип. Беренчесе моң, икенчесе тавыш, тембр матурлыгы, образ. Сұрауым бар. Катнашчылар арасында районда нидер башка профессияда булучылар, җитәкче урыннарында булучы өлкәннәр күзәтелдеме? Күзәтелде. Менә гран-при алучы кем булып эшләгән әйтим микән? Әйтинде нишә яшь. Менә беләсезме, ул кеше мине шул хәтле шаккатырды бит ул, бу гомере буе төрмә начальнигы булып эшләгән. И Татарстанда безнең хәзер фикер, тагын бер кабатлап әйтәм, андый җырлаучы юк. Бу нишләгән, бу гомере буе гармонын алып, радиога кушканда төрмәгә заключенныйларга уйнап җырлап утырган. Сөйләделәр миңа кичә. Шулай тәрбияләгән. Тәрбияләгән бу, тәрбия бит бу. И үзе шулай устарган, бу күренгән кеше дә түгел, мин моны ничә моңганча күрмәдем, каян белмәдем мин моны. Вот гомер буе шулай җырлаган. Менә нинди эштә эшләбейме? Аның китаплары санадылар чыгып кичә Чаллыдан аның бер дусты килеп чыгышта ясады. Китаплар нинди шигырьләр, 40 китап чыгарган ул. Шулай дибәтләр бит. Ул төрле нигә, ул миңа да биреп җибәргән беренче турдан. Удивительный шәхес, менә бу шәхес. 79 яшь. Шулай Кем исемле кеше бу? Робис Зарипов. Шулай ук крановщиклар да бар. Балалар бакчасында эшләүчеләр дә бар. Тагын кемнәр бар аны, Альбина? Медик бар, медицина хезмәткәре, үзе уйнап, үзе җырлый. Ул безнең алда халык тамашачысы мәхәббәтен бит, әйме? Аның тавышы менә универсаль җырчы номинациясендә җиңүче булды. Аның тавышы, гармонда уйнавы, үзен тотышы, яшьдәге бит инде Хайран 60-ның тигә генә чыккан. Тагын нәрсә үпкәләүчеләр булмасмы дигән сүз булды бит монда, әйме? Менә мин моны бердә үпкәләргә кертмәс идем. Халидә минем сүземне җипләрсеңме син, юкмы әйткәннән соң. Менә без бит шушы чараны үткәрү өчен бөтен көчебезне куйдык. Яхшы звук куйдык, яхшы утлар куйдык. Башка чәчәкләрен, бүләкләрен, бөтен нәрсәне, сумкаларны, пакетларны әзерләдек. Без менә безнең күңелебездән, чын күңелдән шушылай итеп әзерләндек. Димәк, син бит инде бәйрәмгә килдең икән, син ничек итеп үпкәләргә тиеш буласың? Андай кешеләр анда мин калсам бәйрәм булмагандыр дип уйлыйм. Ну, дипломатлар уровені бик күп, чөнки дипломат аларның бөтенесе дә лауреаттан кала дипломат бирерлек. Дөрес, 32-се дә дипломат булырлыга. Аннан соң ул теге нигә китә? Менә сез бөтенегез калганыз дипломат диме, шулай ул бит алай булмый. Аннан соң шулай. Аны шунысы дагын бар бит, менә икенче турдан соң бит инде барыбер теге ничек сөйләдегез дип әйтәсез бит әле, Рәмисәйме? Икенче турдан соң Рөстәм үзе генә аерым сайлый. Мин беләм инде бу процессны. Рөстәм үзе генә аерым тыңлап чыкты, шушы 32 кешене Габделфәт үзе генә тыңлап чыкты аерым. Аларның билгеләгәннәре мин күрдем, 1-2 кеше кичәге концертка туры килмәде. Чөнки менә бу концертка килгәчтән бит син гала концертта син каушап, Ильянда авыртып китеп дөрес башкармаган. Андый әйберләрегез булды бит. Мин карадым бит инде. Карале, сез монда 2-5 куйгансыз, хәзер бер генә 5 куйдыгыз. Димәк, бүген кичә аның башкару усталыгы икенче төрлерәк булган. Менә андый әйберләр дә бар инде. Һәм менә монда тагын бер сорау килгән. Бу конкурсны менә шушындый башлангычлар алар кай вакытта бит инде зур фестивальләргә әйләнә. Сез моны киләчәктә республика күләмендә дип әйтим, мәдәният министрлыгы белән менә шундый дәүләт күләмендә оештыру турында уйламыйсызмы дигән фикер җиткергәннәр. Монда
Давай. Өлкән яшьтәге җырчылар өчен менә шуны үзешчән җырчылар. Без менә бер ай ярым тирәсе бардык моның белән мәдәният министрлыгына. Алар кызыксындылар. Но теге без әзрәк, дөресен әйтергә кирәк, инде ярдәм сорабрак барган идем. Мин үзем бардым инде. Оештырырга бит әле арендасын да түләргә кирәк залларның Казан шәһәрендә. Аннан соң алар өйрәнделәр безне моны, өйрәнмәделәр дип әйтмим. Һәм киләсе елга бюджетка кертү буенча сүз алып барабыз дигән вәгъдәләрен бирделәр. Димәк, ниндидер өметтәгем. Юк, ул аңа алданырга тоже ярамый. Акча бирәләр безгә дип. Ул аннан соң әйбернең сыйыклана башлый. Мин ул әйберне беләм инде. Менә голос проекты, динәдән соң мин яхшы тавыш ишеткән юк. Иң беренче, иң көчлесе аның булды Динә катнашканы. Динә Арипова име. Шуннан соң ул слабее. Шуннан ул китә, ул теге счетчиклар да дөрес санамый башлый андый җирдә аннан соң. Шуңа күрә аны елда булмаса да, кертсеннәр бюджетка, мин каршы түгел. Бер 5 елга, бер. Вот аны әзерләргә кирәк. Вот, значит, 2 ел дәвамында әзерләргә кирәк. 1 ел әзерләп булмый, 2 ел әзерләнергә кирәк. Теге декабрь, тегеләрнеке кебек булмасын ул, теге гонка. Гонка әйбәре булырга тиеш түгел. Гомумән иҗатта узыш булырга тиеш түгел. Менә бу конкурс дибез буны. Мин кичә дә әйттем, конкурс татарчага тәрҗемә итсәң бәйге килеп чыга. Бәйге була ул Сабантуйда көрәш. Көрәшә 2 кеше. Монда көрәш түгел бу. Көрәш була ул спортта. Монда үз-үзең белән генә көрәшергә кирәк. Үзеңнең нәрсәң бар, шуны гына күрсәтергә кирәк. Аллаһ Тәгалә сиңа нәрсә биргән, ул синдә бит инде. Син берәү дә ала алмый аны. Шуны гына күрсәтәсең. Мә сезгә. Вассалам. Алхамдулиллах. Сезнең дә фикерне Мондай мотор җырлар кеше әйткәнемчә башкарылды бит инде. Гомумән, менә шундый безнең халыкчан җырларны радио, телевидение күбрәк пропагандаласыны дип әйтәсе килә. Менә бүгенге теге эстрада җырлары алар кирәк, алар ниндидер теге коммерческий якларда бараның, әмма безнең менә шу җитәкчеләр, культура министрлыгы, безнең ил башлыклары да шушына әзрәк дөресрәк карасыннар. Менә ул шушы җырларны безнең пропагандалау җитми. Безнең гомумән шушы радио, телевидениеләрдә ул аның әйтик, бүгенгә бер 10% өлеше бар микән элекке җырларның менә шу халыкчан җырлар. Ул яшьләр арасында да бик күп мотор итеп шушы халык җырларын, классик җырлаучыларны, әмма безнең телевидение, радиода менә шу пропагандалау җитми, кызганычка каршы. Безнең менә әйтик шул телевидение манзара тапшыруларында, әйтик шул иртәнге сәламнәрдә безнең бер үк менә җырчылар шунда гел әйләнә дә кайта. Анасын инде безнең шул тамашачының хаттагы шушы кешеләр кабатлана икән монда дип шул безнең телевидение тапшыруларын, радио тапшыруларны карамый да башлыйлар. Минем үземнең карашымда менә элеккеге җырларны күбрәк пропагандаларга. Безнең халык күңеленә сеңгән җырларны. Аны без монда әйтәбез, ал бит әйтү генә кала. Алар үзләренчә эшли, аларның үз кулында булгач, менә безнең булса икән шәхси телевидение, ул икенче төрле булыр я, шулай бит инде. Ул Шәхси каналлар тәртип ФМ вакытында бөтен кеше шул радионы тыңлап йөрде. Дөрес, тәрбияле, тапшырулар да шулай иде, җырлар да шундый ук, халыкчан. Монда без аны әйтеп кенә, безне монда кем ишетә? Аны ишетсә дә, ул барган накатмаса. Юк, аның өчен пропагандалауны ишетмиләр дә, пропагандалау кирәк түгел. Ул үзебез менә үзебез биргә тиешбез аны. Менә мәсәлән без алынабыз икән инде бу җырчыларның, мәсәлән җиңүчеләрнең язмышына, шулай бит инде. Без тәкъдим итәргә тиеш, алар үзләре дә әзрәк активность күрсәтергә тиеш бит инде, шулай бит инде, җырларын биргәләргә. Иначе үзеңне үзең тәкъдим итмәсәң, былай күреп каралы, бу яхшы бит дип,
Аны берәү дә нитмиш ул, бездә яхшының волнасын да тартып алдылар. Тәкъдим итү бит ул Яхшының. Габдулфат әфәнде алай гына түгел. Менә монда тәкъдим итү бүген кергәндә инде шул радио телевидениеләргә җырлый башлаучы ничектер үзенең күпмедер акчасын күтәреп бирергә тиеш дигән шикелле. Ә ул гомумән менә шул радио телевидениеләр инде алар булган оста җырчыларны үзләре менә халыкның күңеле булсын өчен пропагандаларга тиеш дип саныйм мен. Ул үзең генә тәкъдим итү тоже дөрес түгел. Сине читтән шушы җыр сәнгать өлкәсендәге кешеләр күреп, синең алар пропагандаларга тиеш. Но менә монда бәрабер раз без тәртибе ФМ дип сөйләшәбез икән, бик яратабыз икән аны. Менә аларның бөтенесенең язмаларын әзерләп тәртибе ФМга бирүне үз өстебезгә алсак, менә без алдык дип монда әйтсәк, менә ул уже эш була. Кайдадыр ТНВның директорының аның анда түгел, аның уе тегендә. Булайма. Жыракта аңа ул кирәкми. Менә без аны үзебез шулай тотынабыз икән. Ул чиракта ул эш була уже. Димәк, бу алтын тавышка алтын акчарлар конкурсында катнашкан җиңүчеләрнең җырларын Тәртип ФМга тапшыруны үз өстегезгә аласыз? Тәртип ФМ хәзер эшләми бит инде хәзерге вакытта. Алар 6 сәгать Болгар ФМ радиосында чыгыш ясыйлар. Юк, аерым юридик оешма буларак эшләми. Менә без моң турында сөйләштек. Безнең җырчыбызга сүз биреп, ул безне бер концерт мизгеленә әйләндереп кайтарсын иде инде. Мөмкин булса, җыр башкара алмыйсызмы? Әйе. Бер куплет кына, әйе. Менә кичәге җырлаган җырым. Әйе. Havalarda ışıkan akışlarının yıraklarga gide mumları yıraklarga gitken mumlar bulap gide bizning yaşlık yılları yıraklarga gitken mumlar bulap gide bizning yaşlık yılları gide bizning yaşlık yılları. Ой, молодец. Әле Рәхмәт. әйтергә телисез. Әйе, әлбәттә. Инде килгән şey әйтим инде. Шушы конкурска менә галлы концерт вакыты килеп җитте. 16 көнне грипп белән авырта башладым. Тавыш бетте, температура. Туганнарым шалтырата, өйдә балалар борчыла, 2 кызым бар инде минем, үзем шикле җырлыйлар, алары да зурлар инде. Әни әллә бармыйсыңмы, авыртасың бит, үзе авырта, үзе килгән, җырлый алмый диярләр, йөрмә инде диләр. Юк, әле мин әйтәм 21 хәтле көн бар балалар. Сабыр итик, әле Аллаһ Тәгалә нәрсә язган шул булыр. Һаман үземнекен әйтәм, ишемә генә әйберем калмады. WhatsAppка да язалар, Халидә моны ишеп кара әле, моны эшләп кара әле дип әйме. Менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән күп арадан киләбез без җырчылар белән Газелдә. 1 сәгатьтән 1 сәгатькә 2 шәр таблетка ишетә торган алдым лекарство. Шуны ишеп киләм Газелдә. Катнашучылар тоже менә шушыны кабып кара әле дип теге сура торган бөтенләй ятны ниләр дә бирделәр инде. Барам орлыккан, җылга кергәч җиткертә әле менә түзеп утырам мин. Ник син ничек җырларсың микән соң инде диләр. Менә бер ялгансыз коридорда йөрим, чыгар вакытым җитте. Эй Аллаһ Тәгалә, әгәр дә бу минеке икән, мөмкинлекне бирмә. Менә сез үзегез күрдегез бит инде. Мин бер кайчанда үземне шуңа хәлле уверен тотканым юк иде сәхнәдә. Мин үземне кичә бик рәхәт булдык.
Қорықмадым деп айтсаң, ол жыршы сөзі түгіл. Қорқырға тиіш, әрбір жырлай тұрған кіші. Ол қорықмасаң, ол жыршы түгіл енді. Ол қаушарға тиіш. Нешіктір бар-бір мен арахат болды кеше жырларға. Мына Аллах тағала Сен жырның ішіне кіріп кеттің, сенің ауруы да бітті, біткәш кіне шықтың сен образдан. Хәтті жырда, міне қойда біз машинада газелде жыршылар өзімізді. Олар да айттылар, міне бет нешік етіп келдің, нешік етіп жырладың. Міне жырның тағын бір күші ол екен де олай. Мені 93 жылда өзім солай болды. Яры бірінші тұр 3 күн өзді. 3-ші күнде шығып, 2 күнде таушы ғой, 3-ші күнде бастан әбестетті. Конкурс вақытларында солай болған, тұлқаннан азан. Барам деп бардым. Бірде жоқ демедім. Барам жарлап. Тыңлап болса да тұрғаннан жырлағанларын дедім. Мен анда рахат мен едім. Баян таушы ештерге, мені жошы қолық жырларын ештерге. Мені солай yazған енді. Аллах тағала солай yazған жырларға қошқан. Біздің уақытымыз жағына жақындаша, мүмкін болса сол бұл конкурс міне сізді өткеру көпмеге түсті. Әгер сыр болмаса, һәм міне сіз анда сыннар тапшырдыңыз бетінде, шулар турында сөйлеп кетсеңіз еді, бізге бетінде міне алтын барысын нинди екенін біліп, сөйледілер. Сыр болмаса, мұнда сөйлесеңіз еді. Қайда әзірленген бұл? Шыннан да алтыннан бұл. Сен бит бухгалтер. Uyushtiruvchisi bo'laroq men Seliminda men beya turunda ayta boslasam, Abdulfatih sanamadi. Sanasam, narin настроение deydi, лучше sanamadi. Oltin singa to'g'ri kelgan, oltin sinning beyasini to'g'ri kelgan aytirga to'g'ri kelsa endi, aning bizning bitaning sini zo'r. Aning qadar oltin bersang, albatta ol bek zo'r beyalar bo'lar edi. Aning beyasi 45 ming. Aning ishi serebro, atishi oltin bilan aylantirgan telarmali. Aylantirgan. Mana yugurtilgan aya. Mana yasab berdi Qozonda Kulon zavodi. Nima? Oltin yuvelir zavodi ishlab berdi. Ul 15-yilda dalar ishlab berganlar bu yilda. Mana 45 ming beyasi. Birinchi o'rinning. Anlaşıldı. Hem tağımında bir təqdim deyip, qabul etirgənməyini, şunday tilək bildirgənlər, siz betini bu jırlarını aldan saytqa urnaştırdınız. Xalq da fikrin də hesabqa alınacaqmı degan şunday təqdim etilgən. Nechə qo'ylaysiz buna keləcəkdə? Әллә ул mümkün түгелме, ул тегә накруткаларга китерәчәкме? Кешеләр тавыш бирсә бу кешеләргә алдан. Тавыш беруге ышанып бек булмый. Анда теге шул сезнең WhatsApp-лан ниләр аша тавыш бирүчеләрне менә Рузила ханым исәпләп җиңүчеләрне билгеләделәр. Безнең кызларны җиңүчене билгеләделәр. Аерым номинацияларда булды. Онлайн номинация беренчесе безнең менә шул Альберт Камалов. Альберт Хабибуллин. Әйе. Алга таба теге ясалма тавышлар булмасмы дигән әйбер, аннан бер кеше тәген ни түгел. Котыла алмый дип әйтәм. Әгәр дә кемдер тели икән инде сатып алырга, ул сатып ала инде. Но барыбер жюри ул әйбергә генә карамый. Алар бөтенләй карамадылар, без аның өчен аерым номинация билгеләдек. Менә без шул сүз әйткәнчә алдан таңлап чыккан идек бит инде. 6-7 приблизительно лауреатлар мөмкинлеген. Әкичә менә шул без өмет иткән яхшы менә теге алдагы конкурста, бер гарантиялы конкурста җырлаучылар алар уңышсызрак чыгыш ясады кичә. Без дөгәнрәк санаганнары күпкә югарырак. Аны көне белән. Менә минем үземнең пәнҗешәм белән җомга көнне тавыш бик яхшы яңгырый. Шуңа күрә тасырланы шул көннән оештырырга тырышам. Мен бу спектакльгә анда чамалап калдым. Дисер бар икән әле. Әйе. Рәхмәт, тагын әйтер сүзләрегез бармы конкурс хакында? Мин нәрсә әйтәсем килә менә конкурсантларга, шулай ук менә Акшарлак редакциясендә эшләүче кызларга, егетләргә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Бу инде безнең бик каты, соңгы 2 айда бик каты барды. Монда инде ашамаган көннәре дә булды, кызларның эчмәгән көннәре дә булды. Менә чын күңелдән рәхмәтне аларга әйтәсем килә. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм сезгә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Татмедиага,
Шулай ук Татар информга чын күңелдән безне менә шулай иттереп шушы үзләренең матур залларына кертеп, безгә площадка биреп, безгә сөйләү мөмкинлеге тудырганнары өчен Зарипов Айрат әфәндегә бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Рахмәт. Рахмәт.